Ассаламу алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Татарстан Яңа гасыр каналын карыйсыз. Эфирда татарлар тапшыруы, студиядә Илдар Кыямов. Студиябезнең мөхтәрәм кунагы җәмәгать эшлеклесе, тарихчы Нурмөхәммәд Хусейнов. Аның белән әңгәмәләр сериясын дәвам итәбез. Ассаламу алейкум, Нурмөхәммәд абый, хәерле көн. Ва алейкум сәлам. Менә безнең шактый гына кызыклы темалар күтәрелде. Үзегезнең язмыш, үзегезнең биографиягә дә тукталыйк әле. Менә Бәләбәй гимназиясе, минем уйлавымча, ул шактый гына күп милли кадрлар тәрбияләгән уку йорты. Менә аның турында сөйләгән. Ничек оештырып җибәргән идегез сез аны? Ул бер китап язарлык инде ул. Шунлап та ул гимназиям белән мин горурланам. Урыны бар. Чөнки bir укучымда минем юлдан чыкмады. Bir укучымда милиция, ул вакытта милиция иде, аннан полициягә әйләнде. Алар кулы аша үтмәде. Мотор гаиләләр кырып, миңа шалтыратып, кайберләренең туйларында да булдым. Читтә яшәп Бәләбәйгә кайтсалар, хәлемне белешәләр, киләләр, кочаклап алалар, Нурхат абый, интернетта күрсәләр, теге урысчарак киткәннәре, какой родной голос дип язып җибәрәләр. Гәрчә кайберләренә минем каты куллар эләккәләде. Кайчакта алып киләләр иде, әдрәк, тәртиптән чыга башлаганнарны да алып киләләр иде. Күрше бистәләрдән, менә приютовадан хәтерлим, бер баланы алып килделәр. Әтинеләре мәйтәм, бу ни түгел инде, колония түгел. Менә ди тыңламый, юлдан чыгып бара ди. Башта сүгәм инде андай очракта. Ни алып килмәдегез беренче класстан? Хәзер мин нишәп аны бөгергә тиеш, төзәйтергә тиеш. Шамалайсың инде, үзебезнең татарымыз бит. Табырга кирәк юлын. Менә шулай 9-нчы, 10-нчы, 11-нчеләрдә алып килеп тә шулардан ялтырап торган, чыңлап торган татар тәрбияли ала идек. Чөнки минем рәтләнеп киттеме? Рәтләнеп киттеме шулай? Субханалла. Бер елдан алып киттеләр, рәхмәт әйтә. Менә шушындай очраклар әз булмады. Менә андагы алымнар турында сөйләшик әле. Сез әйткән идегез, менә тарихка бик әһәмият бирелә дип. Менә укыту тәрбия ысуллары башлыча тагын нәрсәгә корылган иде? Ничек алып бара идегез педагогик эшчәнлекне? Билгеле инде без бу гимназияны уйлаган чакта ук нигә кирәк бит, иң беренче бит сорау бирәсең. Әлбәттә. Мин ул вакытта яхшы гына эшли идем. Икенче мәктәптә, иң зур мәктәптә, тәрбия буенча директор урынбасары, 3000 бала, 3 смена. Кырыйда гына яңа мәктәп төзетә алдым, төзетә башладым. Ул вакытта депутат идем. Мәктәп төзи башлады, хәзер анда башкорт гимназиясе ясап бетерделәр. Соңыннан инде. Менә ул минем күңелдә үскән гимназия. Әле бит әле монда Татарстанда әллә 3 гимназия бар, ул вакытта әллә 4 гимназия. Аларның берсен түгел хәтерлим, кайдадыр балалар бакчасында захудалый гына нидә ачылып булаша иде. Менә шунда җирәт итеп, моның кирәклеген аңлап, нигә кирәклеген алга куеп, планлаштырып эшләнгән эш булды. Билгеле инде әтинең сөйләгәннәре, авылның мәктәп мәдрәсәсендә тәрбия ысуллары, анда кызык урыннары бар, сөйләргә әти сөйли торган инде. Менә шуларны күз алдында әткән бит 15 ел лагерьларда йөреп кайтып, сынмыйча кеше булып кайтып, бит хөрмәтле кеше булды. Якын тирәгә данлыклы, хөрмәтле кеше булды. Менә шул системаны, безнең халыкны тәрбияләү системасын яңадан кайтару. Бит перестройка заманында бит бөтен нәрсә чуалды, бөтен нәрсә җимерелә башлады. Анда шундый вахшиликләр мәктәптә була башлады. Менә шушлардан халыкны йылмып алып, үзебезчә тәрбияләү хыялыннан чыгып эшләнде инде бу. Һәм билгеле халык педагогикасы. Ул вакытта ул совет чорыннан ук калган модный сүз иде. Народная педагогика. Хотя аны бик сирәк кеше белә инде.
Ну, шулай да ул вакытта әле теге совет системасына торып калган элекке ата-бабалардан, урысныкы, татарныкы, шулар буенча тәрбия килде дә, шуннан кризис булды бит инде, мәктәп кризиска кирде. Әмма ки әле анда тәрбияләнеп өлгергән икенче бер катламы үсеп чыкты. Менә авыл мәктәпләрендә ул традициялар бик җимерелә алмады. Менә мин үземнең мәктәпне искә төшерәм, җылы итеп, менә җылы ул, шул хәтле җылы ул кышкылыкта менә мәктәпнең җирлегенә килеп керсәң, Ул анда яңа буяу исе, китап исе, ул менә мәгърифәт дөньясы инде. Укытучы апалар, алар ашый микән ул? Укытучы абыйлар. Менә минем шул вакытта интервью бирергә туры килде. Анда ничек мөгамәлә була? Мәйтәм, анда безнең Иван Иванович булмый, Нурмөхәммәд Нуриевич булмый, а була Нурфат абый, Гөлшат апа, Рахия апа. Менә алар бөтенесе дә безнең меңәр ел буе шарланып килгән кануннар нигезе. Халыкның үзенең ичендә яши торган, традиция булып яши торган әйберләр. Менә шушыларны ничек тә хәр югалып барган, кризиска кирип барган мәктәпләрдән шәһәр ичендә бер җирлектә ясау, менә шушы хыял, шуны югалтмаска, киләчәк буыннарга бирергә без бит мәңгелек түгел. Менә шушы хыяллар белән башланып китте бу эш. Һәм мин хәтерлим, әткәй кичкелек, мәдрәсә, авыл мәктәбе бетергән мине, кичкелек миш яна, без җылыгарак җыенабыз, әткәй мине спут башыннан ала, рҗинкә белән уралган, таралып беткән китапны мәдрәсәдә укыган китапы. Соңыннан гына мин аны безгә әдәпләр укый торган идем. Менә шундый шәкерт булган, ул менә шулай аш урынына утыргач, менә шулай иткән, аңарга шушындай ни ясаганнар, кисәтү ясаганнар, ул бала аңлаган, икенче вакытта ул шулай иткән. Менә бу ни була? Өстәл әдәпләре. Соңыннан гына мин моның нәрсә икәнен белеп, шул китапны эзли башладым. Авылдан шуны табып алып килеп, Мөнир исемле дустым, фельдшер, ул как раз гарәп имласын яхшы беләдер. Әйтәм, Мөнир шушыны нигә кириллица имласына күчерәләр. Шуннан соң Казанга килсәм, шушы китаплар чыккан. Шуны тиеп кайтам, һәр бер укытучыга да җитәрлек итеп. Андай әйберләр, менә шул перестройка вакытында шундый китаплар шактый чыкты. Менә Казыйханов Вилогай, ул әхлак дәресләре дигән китап язды. Һәм аның разработка дип аталар инде эшләнмәләре укытучы ала да, аңарга вакыт тәрәм итәргә кирәкми. Шушының белән дәрес бара. Ул бит дәрескә әзерләнү шул хәтле вакытны ала укытучының. Ул әзер. Менә мин шуны күпләп Вилогайдан алып кайттым. Шушны китапханага куйдым. Һәр бер укытучы ул класс җитәкчесеме түгелме, дәрес барамы юкмы, аның кулында булырга тиеш. Китап әт-тәрбия, ана теге әдәпләр. Һәм шушы анда әллә ничә төрле китап инде. Булар икесе инде. Менә шушылар белән тәрбия кылу, миңа әйтәләр, әхлак дәресләре. Ул бит анда предельная нагрузка бар бит инде. Ул бит сәгатьне ала, математика укытык лучше. Нетем юк. Тәрбиясез була белән математика укытып булмый. Иң башта тәрбия булгач, тәртип булгач, ул үзеннән үзе бара. Ул тәртипсез дәрестә син аны шулык дәресне 10 тапкыр тукы, ул аңа бары керми. Ул бер тапкыр шуны диккатле итеп тыңлап утырса, кирәген аңлап, менә шулай эшләгәндә була. Бу инде берәмсәрәм генә шундый фикерләр буладыр. Күпчелек менә аңлап, күземә карап эшләде халкым. Менә үземнең хезмәткәрләремнең кемгәдер бәлки каты кулымда эләккәндер инде, андый сүзләр дә бар иде. Мин гадел булырга тырыша идем. Һәм һәр берсен искә төшерәм, туганым кебек. Һәр бер укытучы минем өчен туган булды. Безнең мөнәсәбәтләрдә мәктәптә шулай туганча иде. Һәм ул балаларга да күчә. Ата-аналарга да күчә. Алар бит күрәләр, гимназия ичендә шушындый җылылык. Һәм инде йолалар,
Безнең халыкның шул хәтле шарланган йолалары бар. Жыр, бию сәнгате, менә татар халкының 100 бию дигән китап. Мин аны уже әзерләп куйдым, алдан ук эзләп табып, ул күп булмаган тираж белән совет чорында ук чыгып калган иде, әйбит. Гай Таһировтан кадәр. Әйе, менә беләсез. Ну, журналистлар инде ушлый халык. Менә бит һәм сәнгать бүлеге белән ачу. Ул бит менә Татарстанда сәнгать бүлекле татар гимназиясе юк иде. Без менә моны бу минем уйлап чыгарган әйбер. Һәм ул бүгенге көнгә хәтле исән шушы сәнгать бүлеге. Нурмөхәммәт абый, менә бүгенге көндә бит нәкъ шул турыда сүз бара. Японнар аңлаучы Кытайлар шул фикергә килде. Баланы менә менталь яктан дип әйтим микән, зиһенен, сул як полушарин, ярым шарын түгел, нәкъ менә тәрбия, рәсем, җыр, физкультура, менә шушы әйләнә-тирә дөньяны кабул итү ягына басым ясыйлар. Шулай бит? Ялгышмы бит? Мин менә әз генә ничек әйтә, хукук саклау системасында әдрәк үткән кеше, әйбит, шарланып үткән кеше. Шуңа күрә мин бу тәрбия, тәртип дигән әйберне мәктәптәге хәзер теге җүнсезлекләр китте бит инде совет чорына узагына таба. Шушыларны урап үтерү өчен мин ысуллар эзли башладым. Билгеле, авылымны истә төшерәм инде, анда безнең нинди инде җинаят эшләрлек юк. Без әйтәм бит, укытучыларга без Аллаһ Тәгаләгә караган шикелле карый торган идек. Ничек инде ул укытучыга каршы сүз әйтәсең. Хәзер бит укытучыны шүпкәдә исәпкә алмыйлар. Ата-аналар килеп укытучының йөзен йырталар. Балалар алдында. Безнең ул төшкәдә керәсе түгел. Әйбит, син яңгылыш кына менә бүген Шәмси абый мине котарлады дисәң, дөрес иткән. Син нәрсәмдә сөйләп торасың? Әти, яни укытучыга сүз тигездермидер. Дөрес. Ул үзе тәрбия. Бала уже белә, что укытучы ул укытучы. Ул хаклы. Ул хаклы. Нәрсә эшләсә дә. Без дөреслекне соңыннан беләбез кайчакта. Элеккәч кенә. Әйбит. Ул дөрес булган икән. Ашуланганым, ул дөрес эшләгән. Бик күп нәрсә белән кызыксындым үз гомеремдә. Мин бик күп 13-14 төрле наука и жизнь, мир науки, техника молодежи яшерәк чакта. Аннан соң знание дигән оешма бар иде. Инде җәмгыять бөтен СССРга. Һәм анда философия, психология, педагогика, сәнгать Мин шушлар, алар үчтин. Мин шушларны алдырадыр идем. Шуннан соң кызыксынып киттем, чит илләрдә тәрбия системасы ничек. Карыйсың, Франция, җинаятьчелек. Монда җинаятьчелек бар, монда җинаят. Япониянә кергән идем. Анда, хукук органнарында әдрәк булдым дидем бит. Анда кичкелек отчет бирә, дежурный по части, дежурный по милицейской части. Анда преступность детская деген бар. Подростковая преступность. Шушындай отчет китә. Бәләкәй генә шәһәрдән җинаят булмаган көн почти юк. Шушы күзлектән бит инде карыйм. Япон тәҗрибәсен яздылар, педагогиканы инде булса кирәк инде. Анда андый понятие юк. Детская преступность дигән не юк. Төшенчә юк. Ну-ка, хәзер мин моны эзли башладым. Аларның психологларының фикерләрен эзләп табырга тырыштым. Ул вакытта менә шушы знание журналында постоянно чыгадыр. Шунда әйтәм, менә бит бу безгә кирәк. Шундагы менә әле сез әйттегез, ментальность. Менә шушы тәрбияне мин эзли башладым. Алар ничек эшләр? Нәкъ бездәгечә. Шушы традициялар, шул гадәтләр, халыкның булган сәнгате бөтенләйчә анда алда бара. Менә безнеке белән дөрес. Японнар безне беләсезме ничек ихтирам итәләр? Мин бер япон белән генә сөйләшеп тордым, ул менә безгә астан эчкә карый. Без кем? Рафаил Хакимов нидә Япониядә булып кайтты. Миңа да уят булды ди. Анда аңарга әйткәннәр инде. Менә татар пиштә пешерелгән тимердән гына ясап була самурай кылычларын ди.
татары пиште, татары процесс белән. Шуннан инде аңарга әйткәннәр, ну, сез татарлар, сездә инде бу, менә без бер генә не саклап кала алдык, бер генә шәһәрчекне, ремесленниклар, һөнәрчеләрне, кайда шушы неләрне ясыйлар инде, кылычларны. Сездәдер инде ул күптер инде дип. Миңа да оят булды ди. Мен ди беренче тапкыр ишетәм ди моны ди. Менә японнар шушыны саклаганнар һәм алар безгә ихтирам белән карыйбыз. Әмма ки без тәрбия системасын японнар шикелле авылларда саклап кала алганбыз. Һәм без аны шәһәрләргә кайтарырга тырышып карадык. Һәм ул гимназиялар менә татар гимназияларын мен бик күпләрендә йөреп чыктым. Анда чынлап та тәртип икенче, анда килеп керәсең, мин таныш та түгел, минем белән бөтенесе исәнләшә. Мин горурланам, әйтәм. Минем балалар кемдер керә, минем балалар ул йөгереп, шокланып, йөгереп китеп бара каядыр. Ну, ул кешене күргәч, шып туктый да, "Ишетмәсез?" диде. Дәлши шала. Менә балалар шок бит инде. Ну, шомасын беләләр, һәм ул кешене ихтирам итә беләләр. Ул кешене ихтирам итә икән, ул кеше җүнсез була алмый. Ул урысында тәрбия системасында шулай булган. Бөтенесендә дә шулай ул. Ну, бүген аны җуеп бетереп барабыз. Менә татар гимназияларын бетерделәр, әйбәт. Фактически татар гимназиялары бетте дип әйтергә була. Чөнки анда инде татар телендә укытулар бетеп бара. Ну, менә мин Октанышта булдым. Ну, бик нитеп кайттым инде. Илһамланып, әйтәм, бар икән әле дип. Ну, беләм инде шәһәр җирлегендә, Казанда да татар телендә укыту инде бетү Сыйгаеп бара. Бетү алдында тора. Бу фаҗига. Мөхәммәд абый, без тел мәсьәләсенә аерым тукталырбыз әле. Алда утырып шурда. Менә минем сорыйсы килә хәзер шул безнең сөйләшкән сүзләрен дәвам итеп, тарих укыту методикасы да сезнең бай педагог, оештыручы, бай тәҗрибәле педагог, оештыручы буларак үзегезнеке. Менә сез әйтәсез бит инде тарихның, чын тарих ул була алмый. Инде төбәкче буларак мин дә моны чамалыйм шулай икәнлеген. Төгәл тарихны белү кыен, чөнки аны чынлык казынырга кирәк. Менә шуңа нисбәтле рәвештә үзегезнең концепцияны аңлатып китегез әле. Тарихны ничә укытырга? Ну, мин бик күп нәрсә белән кызыксындым. Тарих белән инде айыруча. Шул мәктәптә беренче тапкыр Чингисхан, монгол татарлары дигәннән соң мин нык сагайдым. Әти икенче төрле сөйләде бит инде Чингисхан турында җырны мин сезгә сөйләгән идем, әйбит. Каяфың Чингисханың дигән. Әйбит. Миндә әткәй сөйләгәннәр ныграк булды. Мин тарихка сагайып карадым, безгә укытылган тарихка. Шуңа күрә мин нәрсә табам татар тарихы турында, аны тиз генә җыеп папкаларга җыя башладым. Мин андый папкаларым үзем ясаган китаплар төрле фәннәр буенча күп булды. Тарих буенча айыруча. Тора-бара ул бер яшиккә әйләнде, шунда мин нәрсә табам, кайсы журналдан тураклап барам. Табылган яңа әйберләр алар күп очракта туры килми безгә укыткан мәктәптә укытканга. Әбит, бу тагы да сагайта бит инде. Аннан перестройка китте. Перестройка вакытында бик күп нәрсә чыга башлады. Фоменконың китапларында бик күп татар халкы турында. Аңарга ияргән инде анда Ярдан Табов, Болгарияда тоже бик куе язды. Шуннан соң соңрагынсы Левашов, Джордж Феннелның инглиз, шуннан Ян Бюргерның шундай әйберләр хәзер үтеп керә башлады безнең илгә. Мин шушыларны җыйнап, карталар керә башлады, карталарны миңа Европадан алып кайтучы дуслар булды, шушы математиклар инде алып кайтты. Папкалар булдырдым. Гади папка, подшивать итә торган папка. Шунда балаларга 5нче класста нәрсәне бирергә була, 9нчы класста нәрсә бирергә була һәм 11нче класста нәрсә бирергә. Менә 3 ел мин укытадырым татар халкы тарихын. Тарих балаларны шул хәтле әйтәдер, үстерәдер һәм төзәйтәдер. Чөнки теге монгол татар түгел, мин бирәдер менә чынлап та бөек татария турында уже беренче мәгълүматлар булды. Бит тегеннән без дәрес буе эшләдерик, балаларга бирәм, әйтәм, менә әйдәгез бераз укыйбыз да, әйтәм, менә теге папкада җыелган, әйдә хәзер менә тураклап карыйбыз, ничек килеп чыга. Балалар үзләре ачык шашыйлар. Ул вакытта Илконин Давыдов системасы развивающее обучение. Аны инде электр алды Ахмед Закиевич Рахимов дигән психолог, ул данлыклы, ул Татарстанга да килеп шушы системаны кертте. Мин үземнең тарих дәресләрен шуңарга киләдем.
шул системага. Ул килеп безнең укытучыларны, башлангыч классларны, 5нче класс укытучыларын шуңарга хәтлегенә разработка бар иде. Шушы система буенча укытты һәм менә нык уңышлы әйбер булды. Вот без тарих дәресләрендә балалар белән укыйбыз да, эшлибез. Укыйбыз да, эшлибез. Шуннан соң мин карта тиз генә төшереп алам. Ну, әдрәк кенә рәсем төшерә беләм. Тиз генә картаны төшереп алам да, балалар белән бергәләп шул карта буйлап йөрибез. Менә татарлар булай икән, бу татарлар булай икән. Ну, инде тарихның үзенә кирип китмибез. Бу аның өчен әммәки тарих ул халыкта горурлык уята торган әйбер. Мискин кешедән бернәрсә дә ясап булмый, яхшы әйбер ясап булмый. Горур булырга тиеш адәм баласы. Татар айруча. Менә минем балалар, минем укучыларым шушы тарих фәне, ну, татар теле дәресләрендә гомумән укытучыларым аркасында безнең бердән-бер бәлки бөтенләй якын тирәдәге ниләрдәдер, бердән-бер оркестр бар иде, духовой оркестр. Әбит, менә шушындай әйберләр, сәнгать бүлеге. Менә шушы әйберләр белән без бөтен яктан да алдан барадыр. Һәм безнең балалар шуның белән горур ия. Ну, иң беренче билгеле тарих. Һәм телебезнең, менә безнең Роман Герман телләренең төрки нигезләре дигән китабыбыз чыкты. Менә аның буенча бәлки бер тапшыру да кирәктер. Аңарча рус теленең төрки нигезләре. Без балалар белән, ну, мин интернеттан каяндыр алам да, Абрар агай Каримуллинның чыкты бит Америка индеецләре турында. Ап киләм дә әйтәм, менә балалар шушы сүзләр Америка индеецләренең. Әйтә нигезен табып карыйбыз. Технологиясын биргәч балалар шуны эзләп табалар. Менә бу татар сүзеннән ясалган, карагыз әле. Мәгънәсе ничек? Татарча безнең мәгънә бу чынлап та шулай. Америка индеецләренең теле турында, ну, менә миндә генә дә бер 10-12 кешенең галимнәрнең, Европа галимнәренең эшләре бар, хезмәтләре, һәм алар әйтәләр, бу хас татар теле. Бүгенге галимнәр, хәтта татар галимнәре моны расламы, ну, моның өстендә эшләргә кирәк бит, күрсәтергә кирәк бу чыннан да. Ну, безнекеләргә ниядер бу кирәкми. Менә бу урында без тукталып. Балалар шушыны дәрестә тураклыйлар. Махсус дәрес үткәрәбез. Балалар шушыны табалар. Шуны итрусик теле. Мин ни белән Латыпов сөйләгән иде миндә, Латыпов итрусколог. Опкырам, менә әйтәм, аның сүзләре, әйдәгез әле нигезен табып карыйбыз. Менә бу турыда без алдагы тапшыруда сөйләшербез, чөнки без аңа махсус бер тема. Горурлык уята. Бу тарих бит. Менә бүгенгесен Нурмөхәммәт абый менә шул горурлык темасы белән төгәллек әле. Чөнки халык шагыйре Фәнис Яруллинның да «Горур булык» дигән шигыре Конгресста ишектән килеп кергәч эленеп торды озак еллар. Хәзер торадырмы белмим, ләкин ул һәр татарның күңелендә торырга тиеш дип уйлыйм. Һәм менә сез шул максатка хезмәт итәсез. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле тамашачылар, студиябездә кунакта җәмәгать эшлеклесе тарихчы Нурмөхәммәт Хөсәенов булды. Аның белән саубуллашабыз. Бердән булыйк, бергә булыйк.